Татарстанда Луганск һәм Донецк халык республикалары территориясендә махсус хәрби операциядә катнашу өчен Алга батальоны тупланды. Ватанның чын патриотлары арасында 4 кешесе дә бар. Бу атнада Тимер батальонына иратларны җибәрү оештырылачак. Служба им нравится, они всем довольны. На данный момент они проходят подготовку, у них проводится обучение. В июле месяце данные военнослужащие были посещены военным комиссаром города Заинска Глязановым Радфатовичем. Хәрби хезмәт өчен 6 айга кыска вакытлы контракт төзелә, килешү төзелгәннән соң һәркемгә бер тапкыр 260 мең сум күләмендә акча түләнә. Иң мөһиме, егетләрнең сау-сәламәт һәм хөкемгә тартылмаган булулары шарт. Аларның яше 50-дән артмаска, ә сержантлар составы 55 яшькә кадәр булырга тиеш. 60 тысяч им платится, пока они проводят боевое слаживание на территории Российской Федерации, помимо ихнего должностного оклада. При убытии на специальную военную операцию зарплата поднимается от 180 тысяч и выше. Плюс после окончания у них выдается удостоверение ветерана боевых действий. Контракт төгәлләнгәч, егетләргә хәрби бәрелешләрдә катнашкан өчен таныклыклар тапшырыла, ә документ исә тиешле ташламалардан файдалану хокукы бирә. Контракт буенча хезмәт итәргә теләүчеләрне Зей хәрби комиссариатында көтеп калалар.